اقرأ باسم ربك الذي خلق. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Аллаһ Субхану ва Тааля Коръәни Кәримдә: Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, фәкульту астагфиру раббакум иннәһу кана гаффара, ди. Мин әйткән идем, Раббыгыздан гафу сорагыз, истигъфар кылыгыз. Ул гафу итүче, 71 нче сүрә, 10 нчы аять. Әлбәттә, берәр гамәл кылганда без, кардәшләрем, нинди нәтиҗә булыр микән дип уйлап торабыз. Монда нинди нәтиҗә? Ярый, истигъфар кылдым, нинди нәтиҗә булыр микән дигәндә, Аллаһ Субхану ва Тәгалә дәвам итә. Юрсилис самаа алейкум мидрара. Ул сезгә күктән яңгыр җибәрер. Яңгыр булса, әлбәттә, ризык дигән сүз, кардәшләрем. Әлбәттә, без аны бу дөньяда, Рәсәйдә, мәсәлән, яшәгәндә, без аны сизмибез. Ләкин бөтен җир шарында яңгыр туктаса, менә шул вакытта тиздән ачлык килер. Шуңа күрә яңгыр дигәндә, яңгырның нәтиҗәсе, яңгырның файдасы безгә бик зур, ләкин без аның турында күп очракларда, кардәшләрем, уйламыйбыз. Аллаһ Субхану ва Тәгалә дәвам итә: Вә юмдидкум би амвалин вә банина, вә яҗгаль ләкум җәннатин вә яҗгаль ләкум анһара. Ул сезгә мал, балалар белән ярдәм итер, сезнең өчен бакчалар үстерер, күлләр барлыкка китерер. Мә ләкум лә тарҗун лә тарҗуна лилләһи вәкара. Нәрсә? Нәрсә сезнең белән? Ни өчен сез Аллаһның бөеклеген олыламыйсыз? 71 нче сүрә, 11 нче һәм 13 нче аятьләр. Бер вакытны бер галим янына төрле-төрле мәшәкатьле, төрле-төрле проблемалар белән киләләр ие һәм сорау бирәләр ие. Нәрсә миңа эшләргә? Менә бүгенге көндә дә, кардәшләрем, күп очракларда сорау бирәләр, нәрсә эшләргә? Менә бер яктан вирус, икенче яктан үзебездә гаиләдә проблема, үзебездә туганым авырта, тегеләй, болай, нәрсә эшләргә дигәндә. Күп очракларда җавап тышта ул. Гади җавап. И җиңел җавап. Ләкин кеше үз табигатенә карап тырыша инде ниндидер авырлыклар эзләргә. Шул һәрбер мәсьәләне чишер өчен һәрбер кеше авыр юллар эзли башлый. Ә гади юл ул тышта, ул ачык. Менә шуның берсе бер вакытны шулай бер галим янына килеп төрле сораулар бирәләр иде. Ул бер җавап кайтара ди. Истигъфар кылыгыз ди. Ни өчен ди син гел шул җавапны кайтарасың, истигъфар кыл дисең. Ә мин моннан да яхшырак нәрсә белмим ди. Әлбәттә, балаң авыртса төрле сәбәпләр кылырга тырышасың. Ләкин истигъфар турында онытма. Дөнья белән бәйле булган сәбәпләрне үтәргә кирәк, эшләргә кирәк. Ләкин ахирәт белән бәйле сәбәпләр алар шулай ук бу дөньяга әсәрен бирәләр. Аларны кылырга кирәк. Менә шуларның берсе истигъфар. Бизнеста берәр проблема, истигъфар кыл. Авыртасың икән, истигъфар кыл. Сәбәпләрен, бу дөнья белән бәйле булган сәбәпләрне кыл, чишергә тырыш, ләкин моннан тыш истигъфар кыл. Аллаһ субхана ва тәгалә кулында бит ул. Нәтиҗәң шул мәсьәләдә нәтиҗә яхшы булыр микән, начар, начар булыр микән, ул Аллаһ кулында. Нинди нәтиҗә булу Аллаһ кулында, шуңа күрә истигъфар кыл. Ул бит истигъфар Аллаһыдан турыдан-туры кылу. Истигъфар нәрсә дигәндә ул? Астагфирулла, Рабби гфирли, Раббым мине гафу ит, Раббым гөнаһларымны гафу ит дигән сүзләр. Аны күбрәк кылырга кирәк. Машинада барасың микән, юлда барасың микән, онытма истигъфар турында. Күбрәк истигъфар кылсаң, менә шул вәгъдәләргә Аллаһ бирсә, лаеклы булырсың. Ибн Аббастан бер хадис килә, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ман аксара листигъфара, җәгъәлә Аллаһу ләһу мин кулли һаммин фараҗа, ва мин кулли дыйкин махраҗа, ва разакаху мин хайсу ла яхтасиб". Шуңа ди, кем истигъфарны күбәйтсә, яисә үзенә йөкләмә итеп алса, Аллаһ нинди генә күңел төшү булмасын, аңа аңардан җиңеллек бирер ди. Төрле авырлыклардан чыгу юлын күрсәтер һәм көтмәгән җирдән ризыгын да бирәчәк. Бу, кардәшләрем, хәдиснең силсиләсе зәгыйфь булса да, мәгънәсе сахих, мәгънәсе дөрес булып килә, башка хәдисләргә караса. Тагын искә төшерәм, Аллаһ Субхана Тәгалә нәрсә әйтә? Мин әйткән идем, Раббыгыздан гафу сорагыз, истигъфар кылыгыз, ул гафу итүче. Ул сезгә күктән яңгыр җибәрер, ул сезгә мал, балалар белән ярдәм итер, сезнең өчен бакчалар үстерер, күлләр барлыкка китерер. 71 нче сүрә, 11 нче, 12 нче аятлар. Нинди генә хәл булмасын, бала белән, гаилә белән, хатының белән, эшеңдә проблема булсын, нәрсә генә булмасын, машинаң белән дә проблема булса, истигъфар турында онытма. Рәхәт булганда да истигъфар кыл, авыр булганда да истигъфар кыл. Чөнки бу дөнья ул гомумән имтихан. Шул имтихан вакытта онытма, үзең булган максатыңны. Максат, Аллаһ Субхана Тәгалә безне бер нәрсә өчен яралтмады, иллә мәгәр гыйбадәт кылу өчен. Шуңа күрә истигъфар кыл, аның турында онытма. Аллаһ Субхана Тәгалә, кардәшләрем, менә бу дөньяны шундый кагыйдәләр белән яралтты. Шул мәсьәләләрне, шул имтиханны узарга безгә истигъфар ярдәм итеп тора. Әгәр дә ул ярдәм итеп тормаган булса, Аллаһ Тәгалә аның турында бер сүз әйтмәс иде. Ләкин Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә түгел, ул гына түгел, Аллаһ Тәгалә үзе истигъфар турында әйтә. Димәк, аның дәрәҗәсе зур. Ул зур урынны алып тора безнең тормышыбызда. Безнең бәхеткә булган юлда, бу дөньяда булсынмы, киләчәктә дә булсынмы, барыбер ул зур урын алып тора. Димәк, әгәр дә Аллаһ Тәгалә аның турында әйтте, димәк, ул зур урын алып тора. Аның, аның турында без, кардәшләрем, онытмаска тиешбез. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Я әйюһән-насу антумул фукара илаллаһи валлаһу хуәл ганиюл хамид. Эй кешеләр, ди, сез Аллаһка мохтаҗ. Без Аллаһка мохтаҗ. Без Аллаһның кануннарына мохтаҗ. Без шул истигъфарга да үзебез мохтаҗ. Чөнки Аллаһ Тәгалә бай. Ул безнең ул истигъфарларга, гыйбадәтләргә булсынмы, ул мохтаҗ түгел аларга. Ул безгә кирәк, кардәшләрем. Шуңа күрә моны турында менә шул Аллаһ Тәгалә безгә биргән үзенчә бер силах, оружие шикелле нәрсәне үзебезнең тормышка кертик. Кайда гына булмыйк, вакытың буш бал, бар истигъфар кыл. Әгәр дә бер җирдә утырасың икән, болай да утырырга кирәк, тыңлыйсың килми икән, истигъфар кыл. Файдалы мәҗлес булмаса. Юлда барасың икән, истигъфар кыл. Әниеңә барасың икән, истигъфар кыл. Эшкә урнашырга барасың икән, истигъфар кыл. Эштән кайтасың икән, истигъфар кыл. Ә истигъфар кылында механик рәвешкә аны әйләндермә, йөрәгеңнән әйт. Шул вакытта шул гыйбадәтнең, шул истигъфарның син ләззәтен сизерсең. Әгәр дә аның ләззәтен сизсәң, димәк, гыйбадәтнең ләззәтен сиздең дигән. Аны сизсәң инде, димәк, диннең, иманның ләззәтен сизеп, шул иманны беркайчан да үзеннән китүен теләмәссең. Киресенчә, иманга ябышып, Аллаһ Тәгалә әйткән гыйбадәтләргә ябышып яшәрсең. Авыл кардәшләрем, бәхеткә юл. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والله سميع. بشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.